Дуслар, барыгызга да сәлам. Ил гизеүбезне дәвам итәбез. Бүген без Казан үзәгендә, төгәлрәк әйтсәк, Габдулла Тукай музеенда. Бүгенге без килгән чараның исеме шундый мимишный. Ул бәрәңге җадашым яки бәрәңге фест дип атала. Әлеге бәйрәм Габдулла Тукай әсәрләре нигезендә төзелгән дип белдерә оештыручылар. Белгәнебезчә, Габдулла Тукай бәрәңге образына үзенең әсәрләрендә бик еш мөрәҗәгать иткән, шуңа күрә бәйрәмнең үткәрелү урыны шушында. Инде бәйрәмнең үзенә килгәндә, бүген биредә төрле интерактив экскурсияләр, лекцияләр, уеннар узачак. Шулай ук инде ачык микрофон эшли һәм бәйрәмнең иң кызык өлеше ул бәрәңгедән пешерелгән иң зур ризык булачак. Аны инде бәйрәмдә катнашкан һәркем авыз итеп карый алачак. Бәрәңге турында җырлар, бәрәңге белән бәйле шигырьләр яңгырый. Һәм инде бәйрәмдә татарлар, руслар, шулай ук башка милләт кешеләре дә катнаша. Мәсәлән, монда без күрәбез Кытайдан килгән бер төркем студентлар да безнең бәрәңгегә багышланган бәйрәмгә килгәннәр. Бәрәңге бик рәмле! Viva plata uch bismar berkla. Gadol vayu viva plata uch bismar berkla. Бу инде безнең Кытайдан килгән бер достыбыз булды. Үз хезмәтемне яхшы гына үтәдем. Киләсе елга ул туган тел җырын өйрәтеп дигән өметтә калабыз. Бәрәңге җанашын бәйрәмендә инде төрле яшьтәге кешеләр үзләренә кызыклы шөгыль таба алалар. Монда мәсәлән безнең кечкенә яшьтәге бәйрәм катнашучылары, шулай ук балалар өчен уен бирли. Ул бәрәңгенең иң зур дошманы Колорадский жук, Колорадо коңгызына багышланган. Биредә кемдер бәрәңге, кемдер Колорадо коңгызы, һәм инде алар бер-берсен куалар. Инде Колорадо коңгызы бәрәңгене ашап бетермәскә тиеш. Һәм монда безнең мастер-класс бара. Биредә бәрәңге ризыгы, дучмак, аны инде башка җирләрдә бәрәмәч, шулай ук шәңгә дип тә атыйлар. Кайбер җирләрдә, төрле җирдә төрлечә атала. Һәр теләгән кеше ясап карый ала, пешерә ала, соңыннан инде ул пешкәч, шулай ук авыз итә дә ала. Бәрәңге фестиваленә килгәндә Габдулла Тукай иң күп мөрәҗәгать иткән ризыкларның берсе ул бәрәңге образы икән. Исемдә калган автобиографик повестеннән башлап, ул бик күп шигырьләрендә бәрәңге образына мөрәҗәгать итә. Без инде Габдулла Тукай әдәби музее хезмәткәрләре Габдулла Тукай тормышына һәм иҗатына төрле яклап якын килергә тырышабыз. Һәм тамашачыларга да Габдулла Тукай иҗатына менә шулай кызыксындыру уятасыбыз килә. Һәм инде шулай файдалы мәгълүмат булыр безнең караучыларга. Тукай музеенда бит әле бу бәйрәм генә түгел, шулай бик күп төрле башка бәйрәмнәр дә уза һәм музейга чакырсагыз иде безнең караучылар. Бик шат булыр идек. Габдулла Тукай әдәби музеенда балалар өчен, олылар өчен бик күп чаралар уздырыла. Бик җанлы, бик кызык. Килегез безгә. Һәм инде аның адресы Габдулла Тукай урамы 74нче йорт, Иске Татар бистәсендә урнашкан иң матур биналарның берсе Шамил йортында булабыз без. Бәрәмнең Тукай музееның ише биредә барсы да Тукай һәм аның әсәрләре белән бәйле. Життереп барат Казанга туп-туры китем кара. Шаптыра атларны кушер сукалап та тарткала. Шундый түбәтәй килгән робот. Һәм инде теләге булган һәр кеше әлеге робот белән бергә Тукай музее буенча экскурсия уза ала. Хәзер шундый заман. Хәтта роботларда акча эшли. Робот экскурсовод белән экскурсия узу түләүле һәм аерым түләнә. Менә Тукай сезне көтеп кала әлеге музейда. Вакил абый, аның кызы менә Брянскидан
ук килгәннәр безнең бәрәңге җанашым бәйрәменә. Бәйрәм ошады дип әйттегез, шулай бит? Шоғына түгел, менә чагыштырып карадым. Брянскийның бәрәңгесе белән мондагы бәрәңге тәмле микән дип. Ничек соң, тәмлеме? Кайда тәмлерәк? Икесе дә бер. Ә үзегез бәрәңге утыртасызмы Брянскийда? Бәрәңгене юк, Брянскийда бәрәңге утыртмыйбыз. Анда бәрәңгене комбайннар җыя хәзер. Утырта машиналар. Кеше утыртмый да, кеше җыймый да. Әлбәттә инде бу җырсыз бер генә бәйрәмне дә Тукай музеендагы бер генә бәйрәмне дә күз алдына китереп булмый. Сәхнәдә туган тел җыры яңгырый. Әсес аның сүзләрен беләсезме? Хәят бәрәңгедән пешерелгән иң зур ризыкны алып килделәр. Менә монда без күрәбез. Аны хәзер ашап караячаклар. Иң мөһиме сугышмасыннар. Тәгәрәткән бәрәңгене хәттерлидер һәр кемдә, яратадыр һәр кемдә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Тәмне бирәме кайнар әйбәт шундый тәмне бәрәңге yetkazirlaganlar. Бәйрәм ошадымы? Бик зур рәхмәт бәйрәм өчен. Концертта да бик әйбәт булды. Музейга да булган юк, музейга да кирип чыктым. Анда да бик матур, бик әйбәт. Бик зур рәхмәт организаторым. Әлеге бәрәңге җанашым бәйрәме беренче тапкыр үткәрелә. Һәм инде оештыручылар әйтүенчә, ул дәвамлы булачак. Инде чыннан да татар халкы өчен, татарлар өчен бәрәңге ул бик якын ризык. Инде аны икенче икмәк дип тә йөртәләр, шулай бит. Һәм инде менә шундый үзенчәлекле татар җанын, татар милләтен ачып бирә торган бәйрәмнәр күбрәк булсын иде дигән теләктә калабыз. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Тәгәрәп үстек бездә. Тәгәрәп үстек бездә.